И Рамадан нурлы ай, Йәнгә ғазиз ул шулай. Мәрхәмәтле, олы ай, Мең савапка тулы ай, Дип изге айды данлай Зөлфия Ханнанова. Әле ер йөзендә лә, күк есемендә лә ижадсыларда гына түгел, бөтә кешелекте илһамландырыр, йөрәктәрде паклап, фигылебездә тәрбияләр Рамадан айы хакимлык итә. Урада тыныслыкка, татулыкка, үзара игелекле булырга әйдәп кенә торысы олы гыйбадәт. Гүзәл республикабызның калаларында, һәрбер авылында диярлек, киске намазга сакырган адан тавышы шулай ук авыз асу вакыты еткәнен дә белдерә. Һәм бер аздан ул халыкты тәрәвихкә йыйып ала. Рамазан шәриф айларыбыз мүбәрәк булсын. Алла Тәгаләнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, кылган дуасы бар иде, дияр кирәгенде бар. Рәҗәб айларында бәрәкәтле кылып, Шабан айларында бәрәкәтле кылып, Рамазан шәриф айларында күргән насип элесе иден дигән дугалар белән без дә бүгенге көнгә тиклем яшәдек. Алда көннәр шул яшәгән насип итсен. Инде менә шул калган айларыбызда да Аллаһның барлыгын, берлеген танып, һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, Рамазан шәриф аеның инде изе күркәм ай икән, айдан баласы белсә аңласа ди. Һәрбер елыбызның айы Рамазан шәриф айы булуын теләр иде ди. Кигәзтамагылына һәр вакыт менә шундый мәҗлесләр үтеп тора. Үткән ел инде менә бу Кигәзтамагылындагы мәчеттә 5 еллыгын үткәрдек. Халыклар менә шуй күркәм дәрөз елдылар. Башка төрле сараларда үтеп тора. Аллаһның рәхмәте белән Мишкә мөхтәсибәтендә 12 мәхәлләбез бар. Әлхәмдүлилләh 17 татар башкорт авылларыбыз бар. Әлхәмдүлилләh шуларда инде 11-дә мәчетебез эшләп килә. Имамнарыбыз бар. Әлхәмдүлилләh бөтен юма бәйрәмнәребез, намазларыбыз укыла, гайет намазларыбыз укыла. Әлхәмдүлилләh инде менә шул Рамазан шәриф айларыбызда һәр мәчетләребездә инде тарих намазлары укыла. Әлхәмдүлилләh инде мөселман кардәшләребез тартыла, тартылмый түгел. Яшьләребез дә әлхәмдүлилләh үзләренең дә Аллаһның барлыгын белән танып, менә шундый изге эшләребездә катнашырга тырышлар. Нинди бәйрәмнәребез булуына карамастан, башка төрле эшләребез булуына карамастан, һәр тарафта да инде Аллаһның барлыгын белән танып, бары тик Аллаһ разылыгы өчен генә гамәл гыйбадәт кылырга тырышабыз. Әлхәмдүлилләh, игелекле гамәлдә олы ихласлык, зур теләк белән аткаручылар җөмһүриятебездә елдан-елы арта. Мөбарәк айның күркәм көндәрендә намазга батучы ырфлыларның сафыла ишәя. Бөтәһе лә Аллаһның мәрхәмәте, шәфкатеннән. Күп якташларыбыз ошо көндәрдә изге йөрләрдә гомрә кыла. Быелгы Рамазан айы безнең өчен бик сөенечле булды. Чөнки безнең гаилә башлыгы Хәләл Ефетем Мәккәдә гомрә кыла. Илебез өчен, гаиләләребез өчен дуа кыла. Без моның өчен бик шатбыз. Без инде өйдә балаларым белән бергә сәхәр әзерләп, ифтарга әзерләнеп, ураза тотабыз. Аскын мәчетенә йөрибез ифтарга. Ошо көндәрбездә без мәчеткә йөреп, үзебезнең калабызда Таква мәчетендә Коръән китапларын укып, намазларыбызны укып, уразаларыбызны тәвәлләп укып үтеп йөрибез инде. Безнең гаиләбездә безнең балаларыбыз ураза тоталар. Һәм дә әлхәмдүлилләh, улар да шул дин юлында әлхәмдүлилләh әйбәт йөрибез. Внугым экзаменга әзерләнеп йөриләр. Алар да ураза тотырга булдылар. Безнең экзаменда Худай безгә бәлки ярдәм итер дип инде. Шуннан Худай язмышы белән үткән суббота миңа бик тиз генә җыенып Краснодарга кызым кырына китәргә туры килде. Анда китер алдыннан хәзрәттән сорадым. Сәфәргә чыккан кеше ураза тотырга тиешме? Уточнять иттем. Элек әйтәләр бит 100 километр үтсәң, әкрдәйеннән еракка китсәң, ураза тотма вазифа түгел дип инде. Шуннан хәзрәт миңа ачыклап сөйләде, аңлатты. Әгәр дә уразаны тотсаң, хәлеңнән килсә, возможность булса, яхшы була. Әгәр дә уразаны тотырга возможность булмаса, тотылмасаң, аның яманлыгы булмас инде диде. Мин сәфәргә чыгарсын белгәч, әллә 20, әллә 25 кеше йөгереп килделәр. Сәфәрдә дуа кыла әле безнең өчен, сәфәрдә дуа кыла әле безнең өчен. Сәфәрдә күпме вакытым булды, шул хәтле дуа кылып бардым. Бөтен үзебезнең Уфа мусульманнарына, үзебезнең Нижегород мусульманнарына, минем танышларыма, туганнарыма барсына да Ходай күңелләренә иман нуры салсын. Кая барсалар да хәйрле юллар белән барсыннар.
Урада, намаз һәм садақанан да яҡшыраҡ бер нимә тураһында хәбәр бирәйемме? Ул халыҡтар араһында татыулыҡты һаҡлап тота белеү. Бер милләт эсендә дуҫлыҡ һәм татыулыҡ булмаһа, һөҙөмтәһе һәләкәт, дигән Аллаһ Рәсүле ғәләйһиссәләтү вәссәләм. Ана шул бөтәбеҙ өсөн бик мөһим татыулыҡ, ҡәрҙәшлек хистәре Мөбәрәк Рамаҙандың күркәм мөхитендә нығына ла инде. Матур көндәрҙә ҡеүәтләнгән тойғоно һаҡлап ҡалыу үҙебеҙҙең ихтыярҙа. Бөтен мусулмандар көтөп алған Рамаҙан айы бара. Мин бик шатланып, бер нисә йыл рәттән инде ураҙа тотам. Бик шатмын шуға. Мына минең олатайым Сәхиулла Әхмәдулла улы Вәлишин, Указлымулла ишан булған. Бәлки уның рухы шат булһын дип бөтәбеҙ дә шулай тырышып ураҙа тотабыҙҙыр. Мына минең ағайым Мәләүез район Юлдаш ауылында йәшәүсе Эдуард Миңлебай улы мәсет һалдыра. Олатайымдарҙың, атай-әсәйемдәрҙең рухы шат булыр беҙҙең ошо ураҙаларыбыҙға дип уйлайым. Тотҡан ураҙаларыбыҙ ҡабул булһын, теләктәребеҙ тормошҡа ашһын, донъяларыбыҙ имен булһын тигән теләктә бөтә мосолмандар да һәм мин дә шуға ҡушылам. Biz Асҡын районы Сөлтәмәк ауылынан килдек. Ифтарға дип әйтәйек, ҡунаҡҡа дип әйтәйек. Һәм без ҡыҫҡа ғына үҙебеҙҙең Сөлтәмәк ауыл турында әйтеп үтәсе килә. Бездә быйылғысы йылда Рамазан айы бик гөрләп үтә, ифтарлар бик гөрләп үтәләр. Һәм мәсҗидебеҙҙә таравих намазлары һәр ваҡыт уҡылып барыла, бер көндә ҡалтырағаныбыҙ юҡ. Һәм килеүселәргә килгәндә мәсҗидләребеҙ тулы, әлхәмдүлилләһ. Һәм иң ҡыуанысы безнең мәсҗидләр балалар белән тулы. Балалар белән тулы булыуы ул безнең киләсәгебезнең йәшәүе дауам итәсәген күрсәтеп тороусы дип әйтәйек инде. Бер генә бер авылда бабайыбыз бар, оло кешеләрдән инде мәскәй йөрөүселәрдән. Ҡалғандары машы безнең тирәдәге йәш ир-атлар, ҡатын-ҡыҙҙар һәм тағы да ҡабатлап әйтәсе килә, күберәге бала-сағалар. Ғаиләбездә 7 бала һәм без бәләкәйләре өсө генә ураза тотмай, барыбыз да уразадабыз, әлхәмдүлилләһ. Шул хәтлем күңелле көтөп алабыз без Рамазанны. Бергәләшеп торып сәхәр ашайбыз, ифтарға әзерләнәбез, ифтар ашайбыз, шунан бергә җыелышып мәсҗидкә китәбез. Шул хәтлем күңелле үтә инде. Әлхәмдүлилләһ. Ураза тотоусылар йылдан-йыл арта. Менә быелгысы йылда мин уйламаган кешеләр ураза тота икән. Мин хәзер мәктәптә эшләйм бит, мәктәп директоры булып киттем. Шуңа минем укытучыларым шым гына ураза тотып йөрөләр икән. Белеп калдым. Ни өсөн белеп калдым? Столовыйга төшкәнем, укытучылар юк. Бер генә укытучы ашап утыра. Калганнар кайтып сораган, алар ураза тоталар диләр. Быелғы Рамаҙан шул тиклем ҡыуаныслы хәл минең үҙебеҙҙең ғаиләлә бөтәһе лә ғаиләләр менән, хатта һеңлем ейәнсәре менән барыбыҙ да ураҙалабыҙ. Аллаһ Тәғәлә үҙенең киң рәхмәте менән сауаптарын арттырып ҡабул итһен иншаллаһ. Быйылғы йылда беҙҙең ураҙа айында шундай матур беҙҙең дин белгестәребеҙ Вилданова Гүзәл, Ләйсән Бахтиева, Зөлфиә Ханнанова ханымалар беҙгә әбйәлелгә килеп, 25 мартта ураҙаның башында уҡ килеп, ураҙа тураһында, ураҙаның сауаптары тураһында, 25 март Зәйнулла ишаныбыҙҙың тыуған көнөнә айҡанлы осрашыу, матур шундай мәртәбәле осрашыу үткәрелде. Алдағы көндәрҙә тағы ла күберәк кешеләребеҙ дингә баҫһындар, намаҙҙарға баҫһындар, Аллаһ Тәғәләнең таныныусылар һәм Аллаһ Тәғәләнең ризалыҡтарында булырға Аллаһ Тәғәлә насип итһен барлыҡ мосолман ҡәрҙәштәребеҙҙе иншаллаһ. Ураҙаның төп маҡсаты кешеләрҙең күңелендә изгелек, тәнендә сәләмәтлек, тәнендә рухи камиллыҡ тәрбиәләү дип аңлата динебеҙ. Барыбыҙға ла Аллаһтың рәхмәте яуып, бөтә ғаләмдәрҙе сафландырған, күҙ менән ҡаш араһындағы бәрәкәтле осорҙың ураҙалы көндәрен, ғибәҙәтле доғалы төндәрен еренә еткереп матур, һауаплы үткәрергә насип әйләһә ине Раббыбыҙ. Иншаллаһ.